Хәерле көн, Татарстан. Саулармысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа көнгә изге ният белән турыдан-туры эфирда тапшыруыбызны башлыйбыз. Замандашлары аның турында ул милләте өчен җанын фида кылырга әзер. Чын милләтче, үҗәт һәм фидакар шәхес дип атыйлар. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбызның кунагы күп кырлы шәхес. Тарих фәннәре кандидаты, язучы, археолог, галим Нурулла Гариф. Нурулла әфәнде, исәнмесез? Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Бик зур эшләр башкарып йөрисез икән. Үзегезнең туган ягыгыз, Балык бистәсе Яңа Сала авылында, бабаларыгыз яшәгән нигездә музей оештыргансыз, шулаймы? Сеңлем, минем ул музей, шәхси музей инде, ул минем бабамның әтисенең революция хәлтелгән 2 катлы кирпеч йортында урнашкан. Аның мәйданы бик зур, ул минем үземнең тора торган йортымнан да зур аның мәйданы, һәм ул бик бай. Дөрес бизәлеше буенча инде ул дәүләт музейлары кебек үк түгел, әмма анда килүчеләр бик күп, һәм килүчеләр һәр вакытны бүләк белән киләләр, яисә музейны шатып соңыннан китереп китәләр. Мин инде әгәр шулай туры килсә, менә тамашачыларны да музейга чакырам. Әйдәгез шушы урында тукталып, музей белән якыннанрак танышык. Яхшы. Безнең авылыбызга 175 ел, без Яңа Сала авылында басып торабыз. Бу минем ата-бабамнар нигезе. Монда менә монсы бабамның әтисенең нигезе. Менә монда инде әтиемнең нигезе иде. Менә монда 2 этажлы таш йорт бабамның нигезе иде. Бу йортны инде үзем төзедем. Һәр кеше үз гомерендә бер йорт төзи икән. Безнең нәселне инде Себердә юкка чыгарганнар. Алар бик зур байлар булганнар. Мәсәлән, бабамның энесенең хатыны, эш кызы, улы Себердә үлеп калганнар. Бу инде минем әле әйбернең җыела торган урынына, әле монда системалар рәвештә куелмаган, бу склад кебек кенә. Монда инде менә шундый күренеш, Тукай заманындагы чемоданнар бар монда. Аларның һәрберсе үз урынын табыр дип уйлыйм инде мин. Менә авыл җирендә кулланган эш кораллары. Менә кешеләр бик кызыксыналар. Менә алар һәрберсе миннән сорый, менә бу абый нәрсәгә кирәк? Без моны беренче тапкыр күрәбез дип инде. Менә бу арыш урганда, арыш егылмасын өчен көлтә ясаганда шунда куллана торган әйбер. Аңа чалгыны кигерәләр дәген, менә шулай ул арыш аумый. Безнең бит печән җыгылып кала чалгыгына чапканда. Ә моның белән арыш аумый, ул бер яссылыкта ята дагын, аны әбиләр көлтә итеп урып баралар. Менә шулай кулланганнар. Аны инде кайберсе сәнәкме бу, тырма бу дип сорый. Менә шундый бик сирәк әйберләр сакланыла инде монда. Менә йортның бу өлешен инде мин уйладым. Әби бабамнар 100 ел элек ничек яшәгән, шулай итеп киендереп куярга. Менә бу көзгеләр барысы да революция хәлтелгән, ясалган. Бу өстәлләр, урындыклар барысы да байлар заманындагы, Париждан кайткан сәгать. Монда мәсәлән шул замандагы китаплар, шәмдәлләр, монда менә мәсәлән бу шул чордагы әйберләр, менә бу алты аяклы тимер карават шул талаулардан калган. Менә бу минем әбиемнең әнисенең күлмәге, аның булган эш кызы, шул сәбәпле менә эш бала итәге монда. Эш бала итәге, аны кайбер кеше ялгышып бал итәк ди, бал итәк түгел, бала итәге ул. Монда инде менә безнең шәҗәрә, менә шул чорда тегелгән тукымалар, булар барысы да шушы безнең әби бабайлар заманындагы әйберләр инде. Менә мин инде монда тагын әле менә бер карават куеп, стел куеп, туганнарым килгәндә чәйләр эчертеп, шулай әби бабайларны искә алып, шулай итәргә дип хыялланып йөрим инде. Бабаларыбыз инде безнең менә укымышлы да булганнар, укыган, язганнар, диннәрен дә тотканнар, күңел дә ачканнар. Менә бу шул чордагы патефоннар, әле алар хәзер дә эшлиләр. Аларны эшләтеп җибәреп була менә. Менә шул чәйләр эчкәндә музыкалар тыңлап, элекке моңнар белән моңланып утырырга дип хыялланам инде мин. Монда инде минем музеемның археологик өлеше. Әле мин аларны шулай бүләгенә башладым урын-урыны белән. Менә монда инде бик борынгы чырлар, монда инде төрле моллюскларның отпечаткалары бу ташларда күренә. Булар инде бозлык чыры, мамонтлар заманы 15 мең ел элек. Монда 15 мең ел элек бозлык килгән. Бозлык үзе монда ук килеп җитмәгән, әмма аның салкыны монда килгән.
Камының теге ягына ул бөтенләй чыга алмаган. Шул сәбәпле камының теге ягында яшеллек булган кара туфрак, бу ягында салкын булган үлән үсмәгән көлсу туфрак. Менә монда ташка әйләнгән әйберләр, агачлар һәм башкасы. Монда инде минем ташка сыр әйберләре. Менә мәсәлән, бу балталар инде булар приказанский культура дип, Казан буе культурасы, буларга 3000 ел бу балталарга. Менә монда шушы балталарны эшли торган инструментлар күрсәтелгән. Һәм без аларның ничек эшләгән технологияларын беләбез. Һәм менә монда тагын бер хәзинә бар. Ул хәзинәне инде сукалаганда трәнгә ереп чыккан. Ул хәзинәдә бар 5 урак. Бу татар ураклары, алтын урдашыр ураклары, 750 ел бу уракларга, һәм рус галимнәре язалар, татар ураклары бик практичный диләр, чөнки рус ураклары түгәрәк. Булар камылны бәрми камылга, камылны кистерә. Булар белән эшләү бик җиңел. Шул ук хәзинәдә бар иде чалгы, менә чалгы. Шул ук хәзинәдә бар иде пычкы, булар алтын урдашыр пычкылары. Менә мин үзем балталар коллекциясе шисем килә. Менә бу 11-нче гасырның эш балталары. Менә булар. Менә булары 14-нче гасырның сугыш балталары, менә булар. Булар Болгар чыры балталары. Алар һәрберсенең үзенең аңлатмасы бар. Менә монсы коллекциядан табылган 750 ел элек эшләнгән аркылы балталар. Күрәсезме, алар нинди сыйфатлы булган. Бер нәрсәне дә уйлап тапмаганнар. Менә мәсәлән, бик борынгы балталарның менә шул чырның балтаның ватыкларын да табабыз инде без. Менә бу 1000 ел элек табылган үлчәү системасы, менә бу гирләр барысы да, менә аның үлчәү киянтәсе, менә аның пинцеты. Әмма үлчәү системасы төрле-төрле. Бу безнең хәзерге инде 10 грамм, 20 грамм, 50 грамм, 100 грамм, ул шундый десятичный система. Элек татарларда бер мыскыл. Менә мәсәлән, бу бер мыскыл, бу 2 мыскыл, бер мыскыл 400 грамм, 800 грамм, 1200 грамм. Мәсәлән, бер мыскылны 100-гә тапкырласаң 400 грамм була, һәм 400 грамм инде ул бер кадак. Мәсәлән, 4-не 4-кә тапкырласаң 16, ул пот була. Менә без теге 16 килограмм бер пот дибез бит. Ул татарның үлчәү системасы. Шул сәбәпле менә монда 7 гир. Ә менә монда шундый 7 гирләр 4 рәт тора. Шул ук бер авырлыктагы. Менә татарларда мыскыл, кадак, пот системасы булган. Хәзерге система инде ул Европадан алынган, ул инде государственный стандартлар буенча эшләнгән теге десятичный исчисление дип әйтәбез инде без. Менә бер нәрсәне уйлап тапмаганнар. Менә монда тагын бер кызык әйбер бар. Менә мәсәлән, бу әйбергә 100 ел, ә менә бу әйбергә 1000 ел. Буларның функцияләре шул берүк булган. Бу чыра куя торган әйбер. Менә монда мәсәлән, чыраны былай куйсаң озак янган, былай куйсаң тиз янган, былай куйсаң уртача янган, һәм монда нинди зурлыкка чыра бар, һәрберсе сыйган. Моны монда агачка куялар, һәм борынгылары менә монда инде бер нәрсә дә юк. Бу 100 ел гына моңа. Һәм менә борынгыларында тишекләре бар. Менә монда асып куйганнар балчык савыт, янып, янган күмер чөп пожар чыгармасын өчен. Менә борынгылаклары сыйфатлырак һәм теге уңайлырак һәм уйланыбрак эшләнгәнрәк. Менә булар 1000 ел узган һәм бер нәрсә үзгәрмәгән. Менә монда минем бик күп йозакларым бар. Йозаклар. Менә мәсәлән, ул вакытта әле пружиналар шушындый гына булган. Ул вакытта әле кырычның нәрсә икәнен белмәгәннәр. Һәр пружинаның үзенең бер ачкычы бар. Һәр ачкычның үзенең бер сире бар. Менә мәсәлән монда, менә моның мондый сир. Менә монсыныкы мондый сир. Менә алар бик күпләр. Менә мәсәлән бик кичкенә ачкычлар булган, менә аның йозаклары ачкычлар. Һәм бик шундый сирле ачкычлар булган. Менә монда 4 пружина, бик теге шундый ача алмый торган пружиналар булган. Һәм әйтәсем килә, йозаклар бик күп табыла. Менә аларның күрәсез кичкенә генә шундый үлчәрлек әйберләр дә булган, һәм сакларлык әйберләр дә булган. Аларның байлыклары булган, алар бик бай, яхшы яшәгәннәр. Менә бу зур-зур чылбырлар. Булар алтын урда чыры чылбырлары һәм аның кызыгы, алар аны ябыштырганнар. Бу электросварка түгел, бу кремниевый сварка. Алар аны кыздыралар, шунда кумны сибәләр дә кысып куялар да һәм кыскач кремнийның температурасы зурайып, тимерне эретеп, ул аны ябыштырып куя. Менә алар шушы борынгы чырда ук инде шушындый чылбырлар эшләгәннәр. Буларга 750 ел. Менә шушы суккалаганнан чыккан хәзинә бу. Моны инде миннән бик күпләр сорадылар. Хәзинә бүленмәй, бер элементы да таралмый. Шуңа күрә ул монда саклана.
әфәнде, шуның кадәр бай тарихны, шуның кадәр экспонатларны ничек туплап бетердегез? Мин инде бик күптәннән шөгыльләнәм тарих белән. Архивларда бик еш булам. Мәскәү, Уфа, Казан архивларында. Аннары бик күп йөрим мин. Минем Татарстанда булмаган районым юк. Идел буйлап Сарайбату, Сарайбәркә, Үкәк шәһәрләре, алар барысы да минем тарафыннан узылган, күрелгән. Шул сәбәпле мин һәр җиргә баргач әйбер белән кызыксынам, белемемне арттырам һәм үземнең туган төбәгемдә менә шушындый тарихи музей әйберләрен туплыйм. Аннары соң мин иртә язда җир сукалаганда шул чишмә тирәсендәге җир сукаланган җирләрне карыйм. Мен анда менә керамик материал, бик күп табылдыклар табам. Чөнки мин ул керамик материалны инде беләм. Кемнәр ясаган, кайсы чорга карый ул, ничек кулланганнар аларны. Шул сәбәпле менә мин бөтенесендә үземнең аягым белән йөреп, кулым белән табып җыям аларны. Авыл халкы да ярдәм итәдер. Ярдәм итәләр. Авыл, төбәк халкы булышалар. Бу байлык шуннан җыелган инде, безнең төбәктән җыелган байлык бу. Нурулла әфәнде, сез беренчеләрдән булып, инде үзегезнең туган төбәгегез, борынгы Чаллы төбәгенең тарихын өйрәнгәнсез. Һәм аны Татарстан тарафыннан сакланучы тарихи тыюлык булып инде кертүгә ирешкәнсез. Әйтегез әле, менә хәзерге вакытта Чаллы төбәгенең тарихы тулысынча өйрәнелеп беттеме? Һәм инде чын йөрәктән сез аны киләчәк буынга тапшыра алдым дип әйтә аласызмы? Мин аны өйрәнеп бетте дип әйтә алмыйм. Без Чаллы шәһәренә багышлап бик күп китаплар чыгардык. Төбәк тарихына караганы 2 дистәгә якын чыгардык. Әмма менә без төбәк тарихын өйрәнгән, белгән саен үзебезнең аз белүебезне генә белә барабыз. Без яңа бик күп табылдыклар, әле безнең авыллардагы борынгы кабер ташлары барланмаган, анда суфичылык тарихы юк, барланмаган. Ә менә инде Чаллы тарихын, Чаллы төбәген, шәһәрен саклауга килгәндә, ул менә 1000 ел элек нинди географик үзлектә булган, без аны киләчәктә дә менә нәкъ шундый итеп, бозмыйча, төземичә, анда йортлар салмыйча, менә шулай итеп киләчәк буынга тапшырасыбыз килә. Һәм инде без аны шул сәбәпле тыюлык итеп эшләдек. Һәм инде әгәр дәүләт үз эшенә яхшы караса, ул киләчәккә сакланыр дип уйлыйбыз. Хәзер инде ул дәүләт карамагында. Искәртеп узарга кирәк, Чаллы төбәге ул безнең Алтын Урда чорына карый, дөрес бит? Юк, ул Болгар чорыннан ук. Аны беренче тапкыр ул 1183 елда рус чыганакларында искә алына. Бу әле Болгар чоры, Алтын Урда чоры да бар, анда Казан ханлыгы чоры да бар. Ул шуннан соң җимерелгәннән соң 1556-да әле ул 4 ел Казан ханлыгының башкаласы булып тора. Һәм шул сәбәпле анда бер нәрсә төзелми, ул сукалагына гына. Ул археологлар өчен полигон кебек, анда катлам һәр чорның стратиграфиясе бар. Шул сәбәпле без аны киләчәктә инде менә киләчәк буынга нинди халәттә ул бүгенге көнгә килеп җиткән, шундый халәттә тапшырасыбыз килә. Нурулла әфәнде, әйтеп узарга кирәк, сез инде үз гомерегездә 56 китап язган шәхес, 56 китап авторы, һәм инде күбесенчә алар барысы да авыллар тарихына карый. Менә каһәрләнгән еллар авазы китабында сез халыкның тарихи хәтере кыска булса, гомере дә озын булмый дигән фикер әйтәсез. Менә әлеге канатлы гыйбарә татар халкына кагыламы? Әйе, кагыла һәм бик тә кагыла. Аны инде кагылганын һәм ничек кагылганын безнең һәр халык, һәр кеше аңлый. Без бүгенге чорга бик күп кыйммәтләрне югалтып килеп җиттек. Һәм дөрестән дә әгәр халыкның тарихи хәтере булмый икән, аның гомере дә озын булмый. Ул халык башкалар арасында эри. Шул сәбәпле без инде менә тырышабыз халыкның тарихын кайтарырга. Без менә бик күп ревизияләр, метрик кенәгәләр эшләп, шәҗәрәләрен эшләп бирәбез. Аларны менә шуның белән кызыксындырабыз. Һәм шатлыкка каршы бу кызыксыну арта бара халыкта. Хәзерге вакытта, әйеме? Әйе, арта бара. Хәзерге вакытта менә сез белүемчә шулай ук яңа китап өстендә эшлисез, әйеме? Яңа китап язасыз икән? Әйе, менә әле без ул китапка хәле безнең быел бер китап эшләдек без. Ул Рәүф Сабиров. Ул инде 18 елдан 20 елга хәле нинең Мамадыш кантонының җитәкчесе була. Аны 20 елны менә нәкъ 100 ел элек Казанга хезмәткә алалар һәм 21 елгы ачлык заманында Рәүф Сабиров менә шушы Памголны җитәкли. Һәм безнең 2 елга 21 елны ачлыкка 100 ел була. Менә быелгы Татарстанның барлыкка килүен 100 еллыкны бик зурладылар. Мин шикләнәм, менә ачлыкның 100 еллыгын игътибар итмәсләр дип. Шул сәбәпле без инде элекке истәлекләрдән, менә миндә бик күп документлар бар шул ачлыкка бәйле. Менә шушы Рәүф Сабиров җитәкчелегендәге бөтен документларны мин үземә ала алдым. Мин инде менә шул
2002 елга шушы ачлыкка бәйле 100 еллыкка китап шисем килә һәм шул фаҗиганы халыкка күрсәтәсем килә. Ачлык турында сүз башлаганбыз икән, сезнең бер фикерегез бар. Дәүләт кайбер елларны, кайбер чорларны ничектер күрсәтергә тырышмый, читләтеп уза дигән фикерегез бар сезнең. Менә ничек уйлыйсыз, кайсы елларга без артык игътибар бирмибез икән? Мин турыдан-туры әйтәм инде. Менә ачлык тагын ясалма, репрессияләр, кешеләрне куу, әйберләрен талау, алар барысы да менә шу коммунистлар партиясе һәм Совет хөкүмәтенең җинаяте. Алар үз җинаятләрен яшерәләр. Шул сәбәпле 1989 елны бөтен шушы чорның документларын алар Катыргы заводына илтеп юкка чыгардылар. Нурулла әфәнде, сез бик күп кырлы шәхес дип инде без искәртеп узган идек. Сез инде тарих фәннәре кандидаты да, язучы да, галим да, археолог ташлык, укытучы да әле. Әйтеп узарга кирәк, сез бик күп еллар, хәтта 36 ел дөрес әйтәм бит, физика, математика укыткансыз. Шулай да менә сез кем? Беренче чиратта, тарихчымы, әллә язучымы? Тарихчыларга язучы булу авыр, язучыларга тарихчы булу авыр. Тарих ул фән. Фән ул аның үзенең юлы бар. Аның бар үзенең методикасы бар фәннең. Әдәбият ул кешенең күңеленә кагыла белү. Менә шуңа күрә хис бар әдәбиятта. Халыкның күңеленә тип аны җылату, моңландыру. Тарих ул ничек чынбарлык бар, шуны халыкка җиткерү. Шуңа күрә булар икесе ике нәрсә, менә шул ике арада чабып йөрибез инде сеңлем. Ничек өлгерәсез соң барысына да? Кешенең гомере аның, әгәр кеше үзенең гомере белән санашса, кешенең гомере бик озын аның. Әгәр ул аны бушка уздырмаса. Чынлап та, гаҗәеп, менә сезне тыңлап утырасың, әлбәттә тыңлыйсы гына килеп тора, Нурулла әфәнде. Менә безнең инде иҗат төркеме һәм инде барлык тамашачылары исеменнән сезне шулай ук рөхсәт итегез 60 яшьлек юбилеегыз белән котлап китәргә. Инде шулай милләтебез өчен башкарган шушы изге гамәлләрегез Раббыбыз тарафыннан әҗер савапларын бирсен. Әле алга таба да менә шундый матур, күңелле очрашулар насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Амин, рәхмәт сеңдән. Бу тормышта һәрберебез үзенең тарихын яза. 2020 елның 16 сентябре барчабызның тормыш китабында матур вакыйгалар белән истә калсын. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезгә хәерле көннәр теләп бүгенгә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.